Менә, кич. Зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сәхралар тора балкып. Авылдан. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арыган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт уйкыга талган. Урамда үрми этләр дә. Авыл үлгән. Тавыштан юк. Авыл кырыенда бер өйдә фақат сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык. Намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңеленә варчып. Күтәргән кул догага. Яд итә ул шунда үз улын. Ходаям ди. Бәхетле булса иде сөйгән газиз улым. Тамадыр мискенәмнән тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул дугамы инде Тәңре каршына бармас.